Халыкара хатын-кызлар көне Россиядә һәм башка илләрдә инде гасырдан артык билгеләп үтелә. Бу көнне иратлар гүзәл затларга бүләкләр әзерли. Быел нинди бүләкләргә өстенлек бирелә? Тыңлап һәм карап үтик. Менә монда хәзер чикләүләр алып кайтып барадыр. Минем кызларга өләшергә дип төрле чикләүләр. Цветы будем дарить женщинам. Har vaqt ilmasınlar, бәхетле булсыннар, исән сау булсыннар. Татарстан әһленет бәйрәм белән 8 март бәйрәмлек кызларны тәбриклим. Өзбекстан салам. Будьте всегда счастливы, красивы. Якынлашып килүче 8 март бәйрәме белән котлыйсыбыз килә. Сезгә саулык, сәламәтлек телисебез килә. Шушы чәчәкләр кебек гел балкып торыгыз.